Сәлем, бүгінгі шығарылышта UHD қызметкерлерін дұрыс етіп кемсіту, мәктепке болта көтеріп беруші оқытушы һәм прослушкалы үтүкләр әхәзіртілер. Қозанда UHD қызметкерін кемсіткен үшін 51 яшілік иратны хүкімге тартқандар. Аны Россия Федерациясының Жинәйет кодексының 319 мәддесі бойынша ғайыплы деп тапқандар. Лойыш районының Қорадуле ауылында була бу хәл. Ират UHD қызметкері постта болғанда, оны ашықтан ашық публично мысқыл итә. Ират үзенең гаебен таный һәм аңа 5000 күләмендә штраф каралган. Әмма UHD хезмәткәрен нинди сүзләр белән гаепләүе турында бернинди мәгълүмат юк, бернинди чыганакларда да. Һәм аның шунысы иң кызыклысы булыр иде дә, чөнки җинаять кодексын ачып карасаң, анда аңлашылмый, кайчан объектив тәнкыйть мыскыллауга әйләнеп китәргә мөмкин. Шуңа күрә UHD хезмәткәрләренә бәйле ниндидер тәнкыйть булганда, алар нәрсәдер не так эшләсәләр, дөрес эшләмәсәләр, аларга бу фикерне ничек җиткерергә кирәклеген аңлатучы кеше кирәк безгә. Кыскасы, безгә ашыгыч рәвештә мастер-класс кирәк, ничек UHD хезмәткәрләренең ничек күңелләрен яраламыйча алар белән сөйләшергә. Үтүкләр, мин сездән мондый әйбер көтмәгән идем. Россиядә сатуда прослушка беркетелгән үтүкләр тапканнар. Бу турыда радиоэлектроника департаменты җитәкчесе Василий Шпак хәбәр итә. Инде генә департаментлар юк икән бездә. Аның сүзләренчә, мондый үтүкләр берничә, аларның кайда һәм ничек табылу турында бернинди мәгълүматлар да юк. Әмма үтүкләр бар. Микрофонлы. Бу мөгаен «Выбирай наше, покупай татарстанское» дигәнгә ишарәдер инде. Һәм гомумән безнең бөтен яшәешебез, һәрбер хәрәкәтебез күзәтү астында булган заманда үтүктән генә куркасы калды инде безгә. Стройтраст компаниясе җитәкчесе һәм Үсеш партиясе әгъзасы Раил Мингалиев үз партиясының байрагын, Татарстан Республикасының байрагын һәм шәһәр гербын Эльбруска беркеткән. Алар анда 34 кеше менә башлыйлар, әмма шактые арып туктап кала, менүен дәвам итми, һәм алар 8 көн эчендә 5642 метр биеклеккә менеп җитәләр. Һәм анда шул байракларны беркетәләр. Аңлыйм инде, алар анда аны беркетерүче белмәгәннәрдер. Тик минем башыма сыймый, ни өчен кайбер кешеләр сәяхәт итәргә барганда, ниндидер биек нокталарга менгәндә үзләре белән флаг күтәреп менәләр. Бу ниндидер федераль масштабтагы экспедиция булмаса инде. Бу аларның күңелендәге ниндидер ата-бабаларының яулап алучы инстинкты кузгаламы? Һәм аңламыйм, сәяхәт итәргә үзләренең ил байракларын күтәреп йөргән кешеләрнең монысы инде котушкыч йөрәккә сыймас патриотизмның чагылуы, чынлап аңламыйм. Аңласагыз аңлатыгыз. Сахалинск өлкәсенең Аха шәһәрендәге 1 номерлы мәктәпкә укытучы балта күтәреп килә һәм укучының сирата сүзенә басымны дөрес куймаганы өчен аңа балта белән яный. Бу турыда әлеге малайның әнисе ата-аналар җыелышында хәбәр итә. Һәм әлеге Сахалинск өлкәсенең мәгариф бүлеге бу ситуация белән инде кызыксынган һәм үз контроле астына алган. Һәм бу укытучы инде бу мәктәптә күптән эшли икән һәм администрацияның аңа ниндидер шелтәләре моңарчы булмаган. Әмма бу иң кызыгы түгел, бу укытучының мондый бердән-бер сәер гамәле түгел икән инде. Ул мәктәпкә укучыларны куркытыр өчен үрмәкүч алып килгән очраклары да булган. Һәм гомумән, миңа калса, үрмәкүчтән куркмый торган кеше шат дөрес түгел һәм андый кешегә иң баштан ук шикләнеп карарга кирәк. Воронеж өлкәсеннән Дарья Ковалева исемле кыз имтиханга әзерлек китабында хата табу нәтиҗәсендә үзенең еге балларына, бердән дәүләт имтиханнары балларына 1 балл өстәп 100 балл алуга ирешә. Аңа җәмгыять белеме имтиханыннан социаль мобильлек терминына аңлатма бирү билеме эләгә һәм ул әлеге терминга аңлатманы үзе әзерләнгән федераль исемлеккә кертелгән китапта булган билгеләмәне яза. Әмма имтиханны тикшерүчеләр бу билгеләмәне тулы түгел дип табалар һәм шуңа күрә аның гомум балларын 1 балга кимтәләр һәм аның 99 балл була. Әмма кыз апелляциягә бирә һәм үзе әзерләнгән китаптагы билгеләмәне дөрес түгел дип белдерә. Һәм шуннан да ул терминга билгеләмә дөрес түгел булып чыга һәм кызга 1 балл өстиләр, аның 100 балл була. Нигә ул әлеге терминның дөрес язылмаганлыгын
алданрак имтиханга әзерләгән вакытта игътибар итмәгән һәм тикшермәгән. Һәм гомумән терминнар ул шундый шортлы һәм буталчык әйбер, аны бер терминга 40 төрле аңлатма һәм аны 40 төрле кеше уйлап чыгарган һәм аның берсе дөрес дип билгеләнә. Кыскасы искиткеч мәгънәсез әйберләр. Әмма шунсы сөендерә, ул кыз 100 балл җыйган һәм үзе теләгән уку йортына кергән. Ә монда безгә хәбәр килеп иреште. Теге атнада хәтерләсәгез, Рика Замбези зоопаркына кайтарылган, Франциядән кайтарылган 4 гепард турында сөйләгән идек һәм аларга исем сайлау конкурсы турында. Һәм менә аларга исем сайлаганнар, алар Нур, Канго, Дус һәм әллә Каси, әллә Коси, әйтегез Коси булсын. Алар өчен ихластан сөенәбез, исемле булулары белән, икенче исемле булулары белән. Рәхмәт. Һәм тик шулай да аларга тиесе түгел иде инде. Ялсыннар иде шунда Африкаларында. Татарстанда кызлар өчен яшь килен проектына теркәлү башланды. Күп санлы үтенечләр буенча бу оештыручыларның сүзләренә ышансак инде, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте мөселман яшьләре арасында иң популяр һәм мөһим проектларның берсе булган яшь килен проектының яңа сезонын башлап җибәрә, дип яза Татар-Информ. Әлеге курслар 2 ай дәвам итәчәк һәм аның кысаларында остазлар, видеодәрсләр, лекциялар, тестлар, танышу һәм башкалар булачак. Бернинди начар сүз әйтәсе килми, тәнкыйть итәсе килми. Бу бик әйбәт инициатива, әмма кайда яшь кияү проекты? Менә яшь килен шундый әзерлекле булып, идеаль килен булып килеп төшәр гаиләгә, кияү әзерлексез булыр. Шуңа күрә әйдәгез булай әйтәбез. Яшь килен проекты янына яшь кияү проектында башлап җибәрәбез һәм яшь кияү проектыннан чыккан егет белән яшь килен проектыннан чыккан кызны таныштырып, алар шундый искиткеч матур гаилә корачаклар. Шуның белән сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.